Башкалабызның Салауат кооператив комплексында келесі елда яңа поликлиника салуға кірішелер. Сәлемәтлік сақлауның бірінші звеносын заманчылаштыру программасы башқа көп кенә масштаблы шараларны да үз ишенә ала. Яңа поликлиникалар фельдшер-акушерлык пунктларын төзергә җыеналар. Яшел үзәндә яңа балалар поликлиникасында иркен заллар, кабинетлар, заманча җиһазлар бар. Кабул итүгә электрон язылу системасы кулланыла. Нәни пациентларга файдалы процедуралар оештырыла. Балабызның массажга, аннары физкультурага йөрүен исәпкә алып, бик әйбәт дип саныйм, бик ошый. Узган ел Татарстанда 39 сәламәтлек саклау объекты төзелде яки ремонтланды. Тагын 65-ен төзиләр, 90-ын быел яңарталар. Күпләргә компьютер томографиясын районнарда узу мөмкинлеге туа. Җиһазларның да 60% үзебезнең илнеке. Ремонттан соң Яшел үзәндә кан тамырлары үзәге, онкология, урология бүлекләре, балалар хирургиясе эшләй. Шулай ук яңа поликлиниканың нигезен салганнар. 2022 елда медицина учрежденияларын төзү һәм капитал ремонтлауга барлыгы 7,5 миллиард сум акча тотыла. Республика һәм федераль акчаларны исәпкә алып, республикада 52 фельдшер-акушерлык пункты салына, 15 объектка ремонт ясала. Барлык объектлар буенча гомуми үтәлеш 50%-тан артыграк. Үстәвенә күп кенә проектлар башка төбәкләргә, мәсәлән, Кырым Республикасына да исәпләнгән. Готовим программу по модернизации наших. Без медицина күллиятләрен заманчалаштыру программасын әзерлибез. Аларда берничә дистәл дәвамында ремонт булмаган, чыгарыш сыйныф укучыларына таләпләр арта. Буларның барысы да медицина хезмәткәрләре өчен торак төзелеше кебек медицинада кадрлар кытлыгы проблемасын хәл итәргә мөмкинлек бирә. Барыннан да элек авылларда һәм кече шәһәрләрдә. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.